Hayırlı erте, эфирда яңалыклар, студияда Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Сарман районында мәктәп базасында беренче эко-мәрхәмәт лагере эшли, анда махсус хәрби операция зонасында катнашучыларның балалары ял итә. Бу районның Аксу авылыннан фермер Айрат Сабирҗанов меңләгән төп кәбестә үстерә, яшел туплар кайчан өлгерәчәк. Азнакай районында танылган Чатыртау өлкәсендә төрки халыкларының халык иҗаты фестивале Чатыртауда җыен дип исемләнгән чара үтте. Бәйрәмнең күркәм мизгелләре нинди? Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Татарстанның көнчыгыш районнарында атмосфера фронты якын булу сәбәпле һава торышы бозыла дип искәртә синоптиклар. Бүген республикада көндез һава температурасы 28-30 градус жылы. Эссе диергә дә мөмкин, кыска вакытлы яңгырлар яву ихтимал. Җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә, магнит кыры тыныч, урманнарда югары янгын куркынычы саклана. Татарстан хөкүмәте Россия кораллы көчләре белән контракт имзаларга теләгән гражданнар өчен бер тапкыр бирелә торган акча күләмен арттырырга карар кылды. Хәзер аның күләме 1,5 миллион сумга җитәргә мөмкин. Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов республика киңәшмәсендә шулай дип белдерде. Яңа ярдәм чарасы 2024 елның 31 июленә кадәр гамәлдә булачак. Шунысында искәртү мөһим, әлеге түләүгә татарстанлылар гына түгел, Россиянең башка төбәкләрендә яшәүчеләр дә дәгъва кыла ала. Моннан тыш аларга республикада һәм Россиядә гамәлдә булган барлык ташламалар, ярдәм һәм тернәкләндерү чаралары гарантияләнә. Россия кораллы көчләре сафларында контракт буенча хезмәт итү, шулай ук премияләр, ташламалар һәм түләүләр турында Татарстан геройлары сайтында күбрәк белергә була. Шулай ук экранда күрсәтелгән телефон номерлары аша да белешергә мөмкин. Республиканың Роспотребнадзор идарәсендә кулланучылар хокукларын яклау буенча кайнар линия эшли башлады. Төп тема түләүле белем бирү хезмәтләре. Шалтыратулар 19 июльгә кадәр кабул ителә. Дүшәмбедән пәнҗешәмбегә кадәр кызыксындырган сорауларны иртәнге сәгать 10-нан көндезге сәгать 4-кә кадәр бирергә мөмкин. Сарман районында мәктәп базасында беренче эко-мәрхәмәт лагере эшли, анда махсус хәрби операция зонасында катнашучыларның балалары ял итә. Бу хәйрия проектын Росприроднадзор район хөкүмәте белән лагерь алдыннан калдыкларны төрләргә аеру һәм эшкәртү буенча дәрес узды. Анда каты коммуналь калдыклар белән эш итү буенча төбәк оператор вәкилләре көнкүреш әйберләренең нинди материаллардан ясалганын сөйләделәр. Аннары балалар уенда катнашты. Дәрес экологик эстафета белән тәмамланды. Анда укучылар алган белемнәрен табигатькә сакчыл мөнәсәбәт белән ныгыта алдылар. Киләсе чыгарылышларыбызның берсендә без игътибарыгызга Сарман районы Ләшәү тамак мәктәбендә алып барыла торган экологик эшләр турында репортаж тәкъдим итәрбез. Алдагы видео язмабыз бу районның Аксу авылында яшәүче фермер Айрат Сабирҗанов турында. Ул меңләгән төп кәбестә үстерә. Әлеге яшелчә 2,5 гектар мәйданда утыртылган. Аларны игүдә нинди кыенлыклар бар? Бу турда алдагы язмада. Иксез-чиксез яшел киңлектә кәбестә үсентеләренә карап баш әйләнер хәтта. Күбесенең башлары йомраланган, киң үскән яфраклары әкренләп тупка җыела башлаган. Балары иртә өлгерә торган сортлар. Соңрак өлгерүчеләре дә күп. Хәзер мотор күренсәләр дә үсентеләр рассадаларын кырга чыгарып утыртканнан соң ук сынаулар башлана. Озакка сузылган салкыннар. Кәбестәдә инде менә шул язгы вакытта нидә җибәрү, тирелтеп җибәрү. Потому что рассадан үстерү шаз битендә. Үсентеләрнең 95-97% тернәкләнгән. Быел яңгырлар да яхшы булышкан. Ясалма сиптерүне сирәгрәк кулланганнар. Кәбестә рәтләрен кырткыч бижәкләргә каршы эшкәртеп чыкканнар. Эшче кулларга да аптырамыйбыз диләр Сабирҗановлар. Балалар кайтып булыша, туганнар, күршеләр. Иртә сортлар инде август башыннан өлгерәчәкләр. Уңышны урнаштыру проблемасы да хәл ителгән. Казанга базага ташыйбыз. Үзебезнең сияш куйган кешеләребез бар, подвай итмәр. Кайчанга аларга кирәк, заказ бирәләр, шул вакытка илтеп тапшыра тырышабыз инде. 2016 елда оешкан крестьян фермер хуҗалыгында кәбестәдән тыш аш чигендере һәм бәрәңге дә игелә. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Республикабызда төрле фестивальләр, бәйгеләр үтүе бик сөендерә. Шундый чараларның берсе бу көннәрдә Азнакай районында узды. Чатыртау өлкәсендә төрки халыкларының халык иҗаты фестивале Чатыртауда җыен дип исемләнгән чара үтте. Бәйрәм мизгелләре алдагы язмада.
14-нче тапкыр Азнакай җире мәгърур Чатыртау республикадан гына түгел, Россиянең төрле төбәкләреннән халык иҗаты коллективларын, 40-тан артык фольклор төркемнәрен бергә җыйды. Әлеге фестиваль милли мәдәни мирасыбызны саклауда өлге булып тора һәм Азнакай халкымының белән шиксез горурлана. Фестиваль кунакларын Азнакай районы башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Һәм мондый фестивальләр, очрашулар уздырып, төрле милләт вәкилләре белән аралашу, дус, тату яшәү бүген аеруча мөһим икәнлеген ассызыклап үтте. Башкортстан Республикасыннан, Оренбург өлкәсеннән, үзебезнең Татарстаныбызның районнарыннан бик күп коллективлар килгән, алар бик яратып киләләр. Җыенда төрле төбәкләрдән җыелган фольклор, хореография коллективлары арасында әле беренче тапкыр гына катнашучылар да бар иде. Шара бик каты ошады. Бик оешкан төстә, шуның кадәр кунакчыл Азнакай районы. Алдагы елларда да Алла берсә килергә насыйп булсын иде дигән теләктә калабыз. Фестиваль Чатыртау минем гаиләмнең бишеге дип исемләнгән театральләштерелгән тамашадан башланды. Шулай ук бәйрәм кунаклары өчен төрле мәйданчыклар тәкъдим ителде. Алар арасында балачак, кул эшләре аланы, сөлге аланы, халыклар дуслыгы йорты урамы, милли уен мәйданчыгы, әдәби, тарихи алан. Әйтергә кирәк, фестиваль иҗат осталарының кул эшләнмәләрен тәкъдим итү өчен дә менә дигән мөмкинлек. Әйтик, Чатыртауның шифалы үләннәреннән җыелган тәмле чәй ясау усулын күрсәткән мастер-класс күпләргә файдалы булды. Иң файдалы үләннәремнән Чатыртау күчтәнәш ясау мастер-классы үткәрдем. Безнең монда Чатыртауда бик күп файдалы үләннәр үсә бит. Мәтрүшкә, исле үлән, юка яфрагы, хәтта каенның яз көне җыйган яфракларын да алып килдем. Бәйрәм кунаклары бер-берсе белән аралашып, милли уеннарда, осталык дәресләрендә катнаштылар, традицион милли ашларны авыз иттеләр. Илнең төрле төбәкләреннән килеп, биредә төпләнгән милләтләр Азнакай районында бер тату гаилә булып яшиләр. Аның үсешенә дә үзләреннән зур өлеш кертәләр. Бик күп йөреп торабыз, бик күп сабантуйларда катнашабыз. Менә инде Аллага шөкер Азнакайга да килергә насыйп булды. Чатыртауда без быел беренче тапкыр бик күңелле бәйрәм. Киләчәктә дә шулай гөрләп барсын дигән теләктә калабыз. Азнакайның кояш кыясы Чатыртауда узган төрки халыкларының милләтара халык иҗаты фестивале барысында бер көчле, зур гаиләгә берләштерде. Бәйрәмдә катнашкан барлык иҗат коллективларына дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Шулпан Амирей, Әлфия Иксанова, Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы. Эфирда яңалыклар чыгарылышы без дәвам итәбез. Апас районы Түбән Барыш авылында яшәүче Бибинур Садриева шушы көннәрдә 90 яшьлек юбилейын каршылады. Аның янына ит утырып балалары, ыныклары, ынык-чыклары, туганнары җыелды, җитәкчеләр килде. Ак әбигә район башлыгының матур теләкләре язылган котлау открыткасы, чәчәк бәйләме бүләк тапшырылды. Һәр вакытта шулай ак яулыкларыгызны бәйләп, түрдә утырган Тирә-якка йөзеннән иман нуры, күңеленнән җылылык, игелек чәчелеп тора Түбән Барышта яшәүче Бибинур Садриеваның оппак яулыгын бөркәнгән чып-чын татар әби ул. Аны 90 яшьлеге белән котларга район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Гөлүсә Галәмова, Зур Күккүз авыл җирлеге башлыгы Рузия Низамова килгән. Хөрмәтле Бибинур Габдулла кызы, сезне олы бәйрәмегез, 90 яшьлек юбилейгыз белән чын күңелдән котлыйм. Картлыгың бәхетле булсын дисәң, яшьлегендә ялкау булма. Бибинур әби бар гомерен басукырларда, фермаларда хезмәт итүгә куйган. Кайда гына тир түксә дә, эшнең күзенә басып, җиренә җиткереп эшләгән. Сыерсалдык. Без авылда эшне карадык инде. Атларда карадык, карамаган эш калмады. Әби авырлыкларны да күп күрә, күп кичерә. Бик яшьли, ире бакыйлыкка күчә, сыңар канат белән ул 10 бала үстерә. Бала югалту ачысында кичерә. Берсе тугай шук вафат була, икесен улыгайган көнендә югалта. Бүгенге көндә ул 7 баласының, онык-оныкчыкларының, якыннарының кайгыртуын тоеп, тәрбиядә яши. Мәсәлән, әйтергә, аларга исәнлек саулык инде бу көндә. Күп вакытларны биргән, шул яшәргә, әни белән Нинди эш кушалар, шуны эшлидерик. Әти ат җигәдерик, кәҗүннигә менеп китәдерик, утанап кайтадырик. Ул утанны кисеп бетермичек, өйгә кермәдек без. Балалар ишле, бөтенебезгә булышып яшәдек шулай.
Bik zor rahmetli. Ama sağlık, selametlik dileriz. Ağır zamanlarda yaşasak da var bir Allah'a şükür birbirimize yardımcı bulduk. Bik zor rahmet enişten varsa şimdi. Terbiyesi naklı evet bulduğunda. Bir vakitte da kişiye bir netimedik. Kişi işleyenler işlemedik. Biz birbirimizni qaramıştırdık. Tağın tanışmayı meclisler gerek, eybet meclislerine gerek. Sağlık selametlik bilen tüzümlük buldum. Olu kaynanlara kaynatalar bile turdum. Bir kıyın şartlarım da buldu. Bir vakitte bir kişiye bir nesle söylemedim. Yani de eybetkine karşılığıdır da uzatıp koyadır ya. Allah'ın rahmeti olsun başlasına da. Bu гаилә һәркем өчен үрнәк, аларны дуслык, татулык берләштерә. Игелекле, эшчән балалар үстергән бәхетле ана Бибинур әби гомер күзләрен шатланып каршылый. Миләүшә Мусина, Гөлназ Вәлиева, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Табын түрендә милли ризык. Шушы көннәрдә Кытайның Казандагы генераль консулы Сяньбо иң мәшһүр милли ризыгын тәкъдим итте. Кытай тәме дип аталган гастрономия кичәсеннән Мөршидә Җиһан репортажы. Татарстанда 9 консуллык бар, шуларның берсе Кытайныкы. Алар бүген безгә үзләренең милли ризыкларын әзерләп күрсәттеләр. Ничек дип атала? Здравствуйте, Исэм Сэс, 你好。今天我们准备了中国的传统食物粽子。 Ли Юаньчжу Кытай халык милли ризыгының кыскача тарихы белән дә таныштырды. Ул гадәттә аждаһа кимәләре бәйрәмендә пешерелә һәм атаклы Кытай шагыйре Цюй Юань истәлегенә багышлана. Китай и Россия, в том числе Татарстан, это как великая культура держава. Кытай һәм Татарстанның кулинар традицияләрендә уртаклык бар. Мәсәлән, татар чәкчәге белән Пекинның татлы кабымлыгының тәме бер үк. Мәдәният аша Кытай һәм Татарстан халыклары арасында үзара хезмәттәшлекне тагын да арттырырга телибез. Әлеге чара Казан шәһәренең туризмны үстерү комитетының һәм чит ил дәүләтләренең консуллыкларының уртак кулинар проекты. Для нас это уже такая стала традиция. Бу 6-нчы гастрономик кичке аш, милли аш-су аркылы төрле халыкларның мәдәнияте чагыла. Кытай халкы өчен төп ризык диге. Аларда диге бездәге икмәк кебек. Шуңа да әлеге милли ашның нигезен диге тәшкил итә. Суда парланып җибетелгән бамбук яфракларынан савыт ясап, диге белән бергә кызыл фасоль, арахис кебек тәмләткечләр өстәп, әнә шундый ишпишмаклар ясала. Зунци дип аталган Кытай халкының затлы ризыгы әзер. Бизге ушул кыргыздар, татарлар, өзбек тугандар, түркмен тугандар отуруп чогуу Кытайдын тамактарын жеп, ушуга аябай аразы болуп атабыз. Бик шады, biz Китай белән дуслар. Алар безгә бик күп туристлар алып киләләр. Милли аш әзерләнгән арада кунакларга кыска гына концерт программасы да тәкъдим ителде. Чыннан да, төрле халыклар арасында милли мәдәният аша салынган дуслык күпере нык һәм ышанычлы була. Өстәвенә тиздән яңа авиарейс мөгаен Татарстан башкаласын Кытайның иң зур шәһәрләренең берсе Шанхай белән бәйләр дип көтелә. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын күркәм эшләр эзеннән сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген ул республикабызның Арча районыннан әзерләнде. Сүзебез Ташкишу авылы мәдәният йорты, аның хезмәткәрләре, сәләтле кешеләре турында булар. Биредә мәдәни күңел ачу чаралары гына түгел, игелекле эшләр дә оештырыла. Мәдәният йортлары һәм клублар, аларны электән үк мәдәният учаклары дип йөрткәннәр. Бүген без Ташкишу авылында һәм биредәге мәдәният учагын сүндермичә саклаучылар һәм әлеге учак тирәсенә җылынырга җыелучылар турында сөйлибез. Арча районының Ташкишу авылында кунакларны әнә шулай зурлап каршы алалар икән. Җырга моңга гашыйк, киң күңелле һәм зыялы кешеләр яши биредә.
Ташкишу авылы татар халкының бийик шәхесләре Шәһәбетдин Мәрҗәни, Мәхмүд Галәү исемнәре белән бәйле. Бай тарихка нигезләнгән җирлекнең бүгенгесе дә данлы. Кичкенә яшьтән үк балаларыбызны шушы рухта тәрбиялибез, милли рухта. Үзебезнең бийик шушы галимебез Шәһәбетдин Мәрҗәни, икенче бийик шәхесебез Мәхмүд Галәү рухында аларга инде тәрбия сәгатьләре, ачык чаралар, конференциялар. Бийик галимебезнең якташлары буларак яшь буынны да милли рухта, гыйлемле, тәрбияле итеп үстерергә телибез. Мәгърифәтчелек традицияләренең дәвам итүендә мәктәпнең роле зур. Мәктәбебез данлы Казан артында урнашкан. Димәк, Казан Арча гомумән күренекле шәхесләр биргән, я. Шуларның менән безнең Ташкишүнең шундый шәхесләрдән Шәһәбетдин Мәрҗәни, Мәхмүд Галәү чыгу белән біз бик горурланабыз. Мәгариф системасында бүгенге көндә иң төп рольне укудан тышта дип әйтергә кирәк, тәрбия чаралары бик зур урын алып тора. Biz шушы тәрбия эшенә балалар бакчалары белән, мәдәният йортлары, китапханәләр белән берлектә план нигезендә алып барабыз. Безнең укучыларыбыз шушы авыл мәдәният йортында үткән, китапханәдә үткән чараларда актив катнашалар. Мәктәптән соң балалар мәдәният йортына түгәрәкләргә килә. Биредә Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы игълан иткән мәхәллә проекты нигезендә Тат Арча бизәкләр проекты эшли башлаган. Әбиләребездән, әниләребездән килгән шигү үрнәкләрен онытылмасын өчен балаларга менә шушы үзебезнең белгән шәүләребезне, үзебезнең кул эшләребезне тапшырасыбыз килә. Алда көннәрдә дә матурлыкны күрә белсеннәр иде, матурлыкны күрә белгәч аны тудыра белсеннәр иде. Чөнки безнең матурлык кына дөньяны коткара ала. Безнең өйдә әбинең матур кулъяулыклары бар, шигелгән. Өлкән апалары һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер. Авыл кешесенең тормышы никадәр генә мәшәкатьле булмасын, ул аралашу, җырлау, бию, кул эшләре белән шөгыльләнү өчен вакыт таба. Безнең мәдәният йортыбызда Өммә Гөлсем халык фольклор коллективы эшләп килә. Biz алар белән бик күп җирләрдә менә дипломнарга ия булдык, лауреатлар булдык, беренче дәрәҗә лауреатлар булдык. Һәр вакытта беренче урыннарны алып барабыз. 2 ел рәттән инде менә Сөлгеле капка фестивале бара. Беренче елны 44 коллектив килгән булса, былтыр инде 84 коллектив килде. Хәзер инде тагын да киләбез дип торалар. Җырлы, моңлы, оста куллы кешеләр яши Ташкишу авылында дисәк, бик үк төгәл булмас. Чөнки бу төбәк халкы әле игелекле эшләре белән дә танылган. Катлаулы вазгыятькә битараф кала алмаган Гөлфия Мәхсүмова һәм Тәнзилә Вәлиеваның кыю ниятеннән башланып киткән гамәл хәзер киң кылачлы гуманитар юнәлешкә әйләнгән. Гуманитар ярдәм җыюны без иң беренче көннәрдән башладык, җибәрдек дисәк тә ялган булмас. Чөнки баштарак җыя башлагачыннан инде авырлык килеп чыкты, кешедә барып җитә микән, юк микән дигән әйберләр барлыкка килде. Шуннары соң инде без үзебез илтеп тапшырабыз. Әйдәгез эшлик, апалар, әбиләр, әйдәгез әле дигәч, алар инде bir siz киләләр инде, алар нәрсә эшләсәк тә без булган бөтен эшне алар белән бергә эшлибез. Менә чын йөрәктән, чын күңелдән эшлиләр бу апайлар да. Инде үзебездә кайда ярдәм кирәк? Беренче без тотынабыз. Шуңа күрә без инде аны сорыйм да Аллаһ Тәгалә менә ярдәм итеп яшәргә язсын. Кемгә кирәк? Кем булса да. Чөнки бердәмлек көч. Әгәр дә бердәм булабыз икән, бергә эшлибез икән, яшәүгә дә оңай. Бердәмлек көч, җиңү дә тизрәк киләчәк. Бу сухой душ дигәнең, менә монда берничә тамчы су тамызалар. Безнең батырларыбыз, сугышчыларыбыз шул пенага әйләнгәнче менә шулай иттереп уалар аны. Ул бик яхшы күбекләнә. Күбекләнгәч бөтен җирләрен уып җуыналар да, әйбәтләп менә шушы тастымал белән, ул кичкенә генә шулай да кыр өчен әйбәтләп сүртенәләр. Менә ул алар өчен бик әйбәт. Гөлфия ханым гармунда уйнаганда эш тагын да тизрәк бара кебек тоела. Җыен җырлап носки бәйләдек. Окопный свечалар ясадык бик күп итеп. Менә бу сухой душны ясадык.
Булдыра алганча ризыкмы, киемме, акчалатамы ярдәм иттек. Безнең җыелган әйберләребез ул егетләргә барып җитә дигән ышанычыбыз зур, шуңа күрә тырышып эшләдек. Чөнки бу кызлар ул әйберләрне үзләре алып барып тапшырды. Рәхмәт сүзләрен ишетәбез. Мин чыпчык пешереп җибәрдем. Госпитальдә җегетләр макти ашадылар. Алар мактап ашадылар, мин җылап утырдым. Аллага шөкер. Авыл ризыкларыннан авыз иттеләр дип. Миңа бик шатлыклы, куанычлы булды аларның шулай мактап ашаулары. Безнең тырышлыгыбыз бушка китмәде. Игелек кылырга теләгән кешеләргә җае чыгып кына тора. Менә инде Сылудагы җегетләргә җыйгаштан Оренбург килеп чыкты бит инде мондай күрәшәк бит инде. Шул хәзер Оренбургка җыя башладык. Без бер тапкыр алып барып тапшырдык инде. Ике машинага атландык та, төядек тә шыңгырдатып, илтеп кайттык. Бик матур итеп каршы алдылар, бик яратып безне кунак та иттеләр әлимәк, бүләкләр дә биреп җибәрделәр. Шулай итеп ярдәм итә алганыбыз өчен бик сөенәбез. Ярдәмләшеп яшәргә насип булсын. Без кадерен белмибез, барлыкта яшәп, менә юклыкның бу просто Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Кулыбыздан килгәнчә, көчебездән килгәнчә игелекләр, изгелекләр эшләп яшәсәк иде. Һәр вакытта да менә ул тормышны алга җибәрә торган иде. Һәр кемдә шулай булса иде. Без башкалардан үрнәк алып эшләсәк, бездән дә үрнәк алып безгә дә иярсеннәр, ярдәм җыю. Башкалар бездән үрнәк алып, бергә булып, бердәм булып, ярдәмләшеп яшәргә насип булсын. Ташкишу авылы мәдәният йортында тормышның һәр мизгелен әнә шулай файдалы итеп үткәргә тырышалар. Сәнгатькә, иҗатка мәхәббәт тәрбияләүчеләргә, игелекле эшләрне башлаучы һәм бу эшләрне дәвам итүчеләргә уңышлар телибез. Ания Гыйбадуллина, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары. Шушы минутларда студиябездә хәерле көн Татарстан тапшыруына әзерлек бара. Сүзне Эльза Әхмәтҗанова бирәбез. Хәерле көн, исәнмесез? Фатих Амирхан әсәр буенча эшләнгән график романны тәкъдим итү чарасы булып узды. Ни өчен авторлар Нәҗип әсәрен сайлаган? График әсәр нәрсә бу? Бу сорауларга бүген тапшыруда без җаваплар эзләрбез. Ә инде студиябызның кунагы китапны рәсемнәр белән тулыландырган иллюстратор Гүзәл Гарипова булыр. Эльза, түземсезләнеп көтәбез. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Чисталыкка табынучы жан булган ул асылда. Беләсезме, юган хәтта капка баганасында. Кыра-кыра юар өчен алган шырап чагы, бер дә кулын селтәмәгән, битмәс дип мир пычрагы. Бу сүзне аңа күпләр әйтеп калган артыннан, көндез шундый эшне дә ул башкарырга тартынган, кеше кара күрмәсен дип төнлә чыккан юарга. Әнкәй капка чистартуны санамаган юк-барга. Ашык йөзле шул капкага кер пычракны кем яга? Ул моннан кәүшендә сүртеп чыккан дөньяга. Акбузатлар бурын төртеп, ашканда да тап кала. Тәгәрмәчләр тәгәрәйдер, саз чәчрәтеп капкага. Онта сыман куна тора, улы юлның тузаны. Шәче белән җир сибергән капка йомый түзәме. Ярый качак җир пычрагын яңгыр юа, кар ала. Һәр кемгә дә ачык капка, тизрәк карала. Бер уйласаң бу гап-гади капка гына түгеллә. Бәлки шуннан башланадыр кирү безнең күңелгә. Кеше кара күрмәсен дип төнлә чыккан юарга. Әнкәй капка чистартуны санамаган юк-барга.